барсын да көріп тұрам, барсын да біліп тұрам. Мыйығым астынан ғына елмайып, күліп тұрам. Мыйық астынан тыйнақ қына елмайуы, жылы салмақ тауышы, шаянлығы сағындырған. Неше буын бала аның ижатын оқып өсті. Үлкенер үшін язған шиғырләрендә лирика көчле булса, сабыйлар белән алар телендә сөйләште. Безнең авыл зоопаркы, Энекәш кирәк миңа китаплары республика конкурсларында җиңү яулый. Дөньядагы иң зур алма китабы өчен Ганс Кристиан Андерсон исемендәге мактаулы дипломга лаек. Ә инде Күчтәнәш китабы өчен Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе була. Балалар өчен иҗат итүнең үзенең бер тәме бар, аны балалар өчен язмаган кеше аңлый алмый. Ләкин шагыйрьнең күңеле ул галәм кебек бит. Анда барсы да сыя. Анда шатлык, борчылу, елау, көлү, бөтенесе дә уйланулар, фикерләүләр, бөтенесе дә шагыйрьнең күңеленә сыйган. Шуны шигырь итеп укучыга җиткерәсе генә бар. Шагыйрьнең бурычы да шунда инде ул укучының күңеленә барып җитәрлек юллар булырга тиеш. Айтсам әгәр авылыма. Татарстан Республикасының халык шагыйре, күренекле җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Роберт Миңнуллин 1948 елның 1 августында Башкортстанның Илеш районы Нәҗәдә авылында туа. Мәктәптә үк шигырьләр яза башлый һәм әдәбиятка мәхәббәт аны 20 яшендә Казанга алып килә. Казан дәүләт университетының татар филологиясе бүлеген тәмамлаган. Телевидениедә, газет-журналларда эшли, Татарстан Республикасы Дәүләт Советында депутат була. Кайда хезмәт куйса да, һәр вакыт татар теле проблемасы борчый аны. Иҗтимагый кимчелекләр борчый. Халкыбызның сүлпәнлеге, битарафлыгы, ниндидер куллык психологиясының һаман бетмәүе борчый. Бик авыр процесслар бара. Ул тел мәсьәләсе, милләтләрнең язмышы, үзебезнең иҗат кешеләренең шулай ук милләткә булган битарафлыгы, алар барсы да бергә җыелгач, әлбәттә күңелсез уйларга мәҗбүр итә. Борчылса бөтен күңеле белән борчылган, кешегә ачу сакламаган, эшенә йотып барган ул. Тормышны, телне, милләтне, укучыларын ярата иде. Шуңа да соңгы елларда социаль челтәрләрдә үз битен булдырган, иҗатын сөючеләр белән аралашудан тәм тапкан. Көн кадагында торган һәр мәсьәләгә үз фикере бар иде. Аны шигырь юлларына салып укучысы белән бүлешеп барды. Еллар үтте, карыйм ул тынак булып күренсә дә, бигрәк тә соңгы дистә елларда милләт турында, тормыш турында иң саллы, иң тирән, иң кыю шигырьләрне язды һәм ул чыннан да милләтебезнең символына була торган шагыйрь булып арабыздан китте. Роберт Миңнуллинның арабыздан китүенә дә инде 3 елдан артык вакыт үтте. Туына 75 ел булган көннәрдә татар җәмәгатьчелеге, дуслары, якыннары кабере янына җыелды. Чын татар интеллигенты ул шулай тыйнак кына һәм зур эшләр калдырып киткән кеше. Зур талантлар алар тормышын ташлап китми. Алар безнең белән яши, аларның сүзләре, фикерләре, шигырьләре, алар безнең рухи дөньяның зур өлешен тотып торалар. Ул балаларның алар әдәбиятының үзенең бер корифей дип әйтәбез инде, метро дип әйтгәндә. Татар дөньясы, татар исән булганда, аның иҗаты да исән булыр, шаулап яшәр. Балалар күңеленә юл табып иҗат иткән шәхес, шагыйрь. Шунда да шушы Роберт Авинның шәхесе ул безне яшьләрне дә тәрбияләде. Ул киң кошлы шагыйрь иде. Әлбәттә, балалар шагыйре буларак ул дан алды, ат алды. Һәм бу бик зур мәртәбә. Чөнки менә әле дә Тукай белән бергә, Шәвкәт Галиевлар белән бергә балалар аны укый. Димәк, аның иҗаты киләчәккә бара. 2022 елда Роберт Миңнуллин яшәгән йортка истәлек тактасы куйдылар, төрле чаралар уздыралар. Республика балалар китапханәсенә дә аның исеме бирелде. Биредә Роберт Миңнуллинның 60-ка якын китабы бар. Гомумән балаларның китап белән мөнәсәбәтләре турында сөйләшә торган бер урынга әйләнергә тиештер дип уйлыйм. Менә бу бина, менә шушы китапханә. Ул гомере буе мәдәниятне, әдәбиятны,
Татар балалары дөньясын, гомумән балалар дөньясын алга этәргә дип яшәгән кеше. Әти үзе исән чакта бит инде һәр 5 ел сайын безнең өйдә юбилей белән яшәү башлана иде. Ул 1 елга, 1 ярты елга һәр хәлдә сузылган бер процесс иде ул. Бик якты хатирәләр булып истә калган ул чорлар. Бу әтисез уза торган 1нче юбилей. Ул күңелсез уза торган 1нче юбилей. Ул гомумән бәйрәм булмаган 1нче юбилей. Роберт Миңнуллин иҗатында әнкәйләрне иң биек ноктага күтәргән шәхес. Туган ягын, сөн буйларын бөтен җаны тәне белән ярата иде ул. Ул ике республиканы аермады. Аңа Башкортстан, Татарстан исеме генә. Ул ике халык бер яңа менә шушы юлларны берләштереп йөрде инде ул. Ул менә Казан-Уфа юллары дигән аның китабы бар. Шул китабы буенча аңлап була инде нинди теге туган ягыннан üzülә торган кеше булмады инде ул. Шул хәтле яратадыр. Кайтса үзгәреп китәдер, прямо шуннан кайткан шигырьләр туадыр. 70 яшьлек юбилеенда без бергәләп халыклар дуслыгы йортында Роберт Миңнуллинны халыклар укый дигән бер чара оештырган идек. Анда хәтта япон телендә, француз телендә, инглиз телендә шигырьләр укып, безгә мәгълүматлар җиткерделәр. Менә бу инде Роберт абыйның төрки халыклар әдәбиятында гына түгел, гомум дөнья әдәбиятында да үз урынын булдырганы турында сөйли. Беләсезме, ни эшләдек? Без ракета эшләдек. Роберт Миңнуллинның иҗаты бары тик яхшылыкка гына өйрәтә. Алар балаларны әхлаклы итеп тәрбияли. Шуңа да Роберт Миңнуллинның исемен мәңгеләштерү, балаларыбызга, яшүсмерләргә аның иҗатын җиткерү иң беренче чиратта безгә кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.